Maceralarni yaratам men. Ey do'stim, birga kulik. Konsoni, konsoni. Kim olamda? Mening bilan birga yuring. Kim sog'ishni yo'qqa chiqararga tiling. Kim u yo'q, ekranga tikilib qarang. Kim u bilmay, shular tezdan bilirlar. Konsoni, konsoni, konsoni. Kim ekan u konsoni? Alдағы seriyede. Doğan günüm turunda barısı unuttum ikenni. Olmaz. Sayyo, men аңа бүләк әзерләмәдем. Дөрес, уйлап таптым. Өч өлештән торган бүләк. Беренче өлеше әфлисун суты. Аны кім яратмасын? Икенче өлеше чәчәкләр. Ул алсу төстәгеләрне ярата. Шыннан да шәп фикер. Әнием кер юган вакытта мин Хлоя белән уйнап торырмын. Sayılan, сиңа ашар дип уйлыйм. Нәрсә салырга кирәген төгәл белмәгән идем, шуңа тозын да шикәрен дә эстәдем. Әнием бәйрәме. Әнием, минем сине сөендерәсем килгән иде. Ya, bir ne түгел. Рәсемгә шәшерәде. Өр яңадан ясыйсы була инде. Коткары булмас микән? Ни өмет итәм мин? Гафу ит, әнием. Достым, кайгырма. Онытмадыңмы? Икенче, өченче өлешләре бар. Әйе, тизрәк. Сәлам, әнием. Рәсемен бик матур иде. Кызганыч, яңадан ясыйсың була инде. Гаебемне йылыйсы килә. Я ярый. Була торган хәл. Мине сөендерәсе килүен куандыра. Монысы нәрсә? Матур. Бу миңамы? Әйе, чәчәкләр яратканыңны беләм. Шуңа бәйләм җыйдым. Ул алсу төстә. Рәхмәт, кызым. Бу күршенең күке яшегеле түгелме соң? Ярар инде, белмәдең бит. Күршеләрнең кәефләре китәр инде. Алай да фикерең шәп иде, сөеклем. Минем бәлә тудырасы килмәгән иде. Әнием һаман кәефсез. Нәрсә инде тагын? Планның өченче өлеше бар бит. Юк. Бу начар фикер. Бу гына җитмәгән иде. Җибәр, кирәкми. Аның белән уйнагына. Тешләвен тешләмәс дә, йончытып бетерер. Мин сиңа туп түгел. Миңа бу ошамый. Хлоя, авырттымы? Шу. Әнине дәшмибез. Бәрелдең мәле кояшым? Юеш бит ул. Мин аның өстен алмаштырам. Ул башы белән бәрелде, шуңа йылый. Нык түгел. Дөресен әйтүең яхшы, тик син гаепле түгел. Өстен үзем алмаштырырмын. Я, киттек, Хлоя. Бер ни дә барып чыкмады. Нинди яман туган көн. Бер эшебез дә уңмый бүген. Минем әнигә искитәрлек көн оештырасы килгән иде. Әйе, минем дә. Сәйю, бер нишләп тә булмый. Эй, туктале. Җиңелергә иртәрәк. Көн бетмәде бит әле, шулаймы?
Әйе, бәйрәм итәргә була әле. Алайса вакытыбыз бар. Берәр нәрсә уйлап табарбыз. Хәзер көн уртасы. Берничә сәгать калып бара. Бәйрәм ясау ысулы булырга тиеш бит. Әйдә, безгә уйлашырга кирәк. Гафу, теләгем юк. Юк, уйлап әйтәсеңме? Әгәр дә... Беләм! Үзеңнең туган көнеңдә нишләдең? Исеңә төшер әле? Туган көнемдәме? Киләсе сериядә. Хәзер торттагы шәмнәрне сүндерергә вакыт. Яратам сине, сөеклем. Исемә төште. Туган көнемдә бик тәмле бәйрәм торты бар иде. Аны пешерергә була. Кыенлыгы шунда, безгә ярамый. Күз алдына китерик. Ул хыялый булсын. Әтием шын торт сатып алыр. Барып чыгарга тиеш. Әйдә, әниеңнең кәефен күтәрергә кирәк. Рәхим итегез. Бүген безнең аш-су тамашасында шеф Кансуни катнаша. Без сезгә искитмәле хыялый торт пешерү серләрен сөйләрбез. Ярый, нинди сөенче ул, сөеклем. 3, 2, 1. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясында тәрҗемә ителде.